Бүгін енді хәзрәт әйтеп кетті. Біздің тема тіл ғилімі өлкәсенә қараған болар. Сіз ишетеп беләсез, күпләрегез тіл ғилімі өлкәсен лингвистика дип атыйлар инде, әйбәт. Лингвистика. Лингвистика ол латин термины, латин сүзе, лингва, демәк, латин телендә тел дигәнне аңлата. Тел. Менә шушы лингвистиканың бик кызыклы, ягъни тел гыйлеменең дип әйтгәндә бик кызыклы өлкәләре бар. Бүген шуларның берсе турында сөйләшербез, ул ономастика дип атала. Ономастика. Менә кемнәдер ишеткәннәдер инде, кемнәдер юк. Шулай бит ономастика. Ономастика ул безнең телебездәге барлык төр атамаларны өйрәнү белән шөгыльләнә. Менә хәзер мин сезгә шушы атамаларның, исем атамаларның төрләре турында әйтеп китермен. Хәзер сез аңларсыз, чөнки башта азмы-күпме теориягә дә тукталып китмичә булмый инде, бит. Менә шушы, димәк, ономастиканың, ономастика фәненең үз эчендә төрле тармаклары бар. Алар бик күп инде, мин шуларның бер 5-6 турында тиз генә әйтеп китермен хәзер. Иң мөһимнәре, димәк, антропонимика һәм топонимика дигән тармаклар. Антропонимика инде исеменнән күренеп торганча, димәк, ул нәрсәләрне өйрәнү белән шөгыльләнә инде. Кеше исемнәрен өйрәнү белән шөгыльләнә. Антропонимика. Кеше исемен нәрсә дип атыйлар инде? Антропоним дип атыйлар. Мәсәлән, Габдулла, әйтик, Исмәгыйль, Габдрахман, әйтик, Үзәл, менә Шәмсениса, булар бөтенесе дә антропонимнар булып чыгалар инде. Антропонимнар. Әле антропонимика эченә тагын бик күп шундый категорияләр керә, мәсәлән, әйтик, фамилия категориясе. Шулай бит инде. Татарларда кайчандыр фамилия дигән әйбер булмаган. Ул, әйтик, славяннар белән чагыштырганда бездә соңрак чорларда баракка килгән. Һәм соңрак инде әйтик, урысларда кебек, мәсәлән, of, ев, in кебек әйтик төрле кушымчалар ялгый ашаганнар. Һәм баракка килгән, димәк, нәрсә инде? Фамилия категориясе. Оннан, әйтик, монда керә шулай әти исемнәре. Шулай бит инде. Чөнки әти исемнәре дә, әйтик, алар антропонимик категория буларак каралырга тиешләр. Монда ук керә безнең тагын кушаматлар. Менә ислам динендә, әйтик, сез инде уйлап утырасыз, димәк, менә кушаматларга нинди мөнәсәбәт. Ләкин, әйтик, без телевизманы, теләмизме, кушамат дигән әйбер бар. Шулай бит инде. Һәрбер татар кешесенең ким дигәндә, менә үзегездән чыгып инде фикер итсәгез, авылда яшәгән вакытта, үскән вакытта бер 2-3 кушаматы була инде аның. Менә кушамат дигән әйбер. Аннан соң шулай ук, димәк, бар тәхәллүс дигән әйбер. Тәхәллүс. Ул псевдоним була инде. Псевдоним. Бигрәк тә сәнгать кешеләре, язучылар, һәр төрле журналистлар, әйтик, шушы тәхәллүсләр белән, ягъни псевдонимнар белән эш итәләр инде. Мондый гадәти кешеләрдә ул тәхәллүс категориясе бик таралыш алмаган. Менә шунсы кызыклы. Кайчандыр шундый бәхәсләр барган. Галимнәр арасында инде иң күп исемнәр кайсы халыкта дигән инде. Шуны бер татар галиме сөйли, көннәрдән бер көнне дип, элегрәк инде, әле совет чорында, ул вакытта социалистик Татарстан дип атала иде, ялгышмасам. Менә шул социалистик Татарстан газетасын укып утырган вакытта мин бер мәкаләгә дучар булдым инде. Бу мәкаләдә язылган, дөньяда иң күп кеше исемнәре ул төрекләрдә икән, имеш. Һәм шуннан соң кызыксынып киттем мин бу мәсьәлә белән туктала, әйтик, бездә менә ничек икән бу, дип инде. Һәм өйрәнә торгач, татарларда кеше исемнәрен ачыкланды, ул 20 меңнән дә артыграк кеше исеме бар икән. Ягъни без кеше исемнәре буенча дөньядагы иң беренче урыннарда тора торган халыкларның берсе булып чыгабыз. Ягъни без бу мәсьәләдә бик ала киткәнбез икән. Ләкин татар исемнәре дигән вакытта монда инде игътибар итәргә кирәк, барлык төр исемнәргә дә. Мәсәлән, әйтик, без инде күнеккәнбез, татар исеме дигән вакытта ул иң беренче чиратта булырга тиеш гарәп фарсы исемнәре инде. Шулай бит инде. Мәсәлән, әйтик, менә хәзер бик күп шундый популяр исемнәр бар бит инде. Әйтик, Әмир, мәсәлән, шулай бит инде. Әйтик, Кәрим, менә шушындый типтагы исемнәр, Сәйид.
Һәм менә шушы, димәк, исемнәрне өйрәнеп әйткәнемчә, ул инде шундый фикергә килгән, бездә 20 меңнән артык кеше исем бар. Ләкин монда керә шулай ук әйткәнемчә, гарәп исемнәре, фарсы исемнәре, әйтик, славян исемнәре, борынгы герман исемнәре, тагын әйтик, бик күп исемнәр. Менә әйтик, Артур дигән исем бар бит татарларда. Ул мөселман исеме түгел. Артур дигән исем бар. Ул борынгы герман, борынгы скандинав телләреннән килеп кергән дип карала, ул аю дигән мәгънәне аңлата. Яки татарлар күкрәк кагып, менә әйтик, безнең исемебез дип өргән һәм иң популяр, димәк, татарлар арасында иң популяр булган исемнәрнең берсе, әйтик, Дамир, мәсәлән, инде ул "Да здравствует мировая революция" дигән әйтик мәгънәне белдерә бит, шулай бит, бит. Яки РИФ, революционный фронт дигәнне аңлатып килә ул. ВИЛ, Владимир Ильич Ленин. Менә тагын бик күп шундый, димәк, Риво булса, малай кешегә кушалар инде, Люция булса, кыз кешегә кушалар. Менә шул революция килеп чыга инде бит. Бик күп менә шушындай исемнәр. Әйткәнемчә, буларның бу исемнәрне дә шулай ук татар исемнәре дип саныйлар. Ягъни аларның килеп чыгышлары ягыннан түгел инде, димәк, кулланыш үзенчәлекләре ягыннан чыгып. Булар саналар татар исемнәре булып. Ләкин инде без беләбез, ул чын, әйтик, мөселман татар исеме булып, фәкать инде исемнәр генә санала инде. Мөселман исемнәре инде, шулай бит инде. Менә хәзер без бу әйбергә бик нык басым ясыйбыз, хәтта шундый сүзлекләр бар, мөселман кеше исемнәре багышланган инде бит. Менә, димәк, шушындый нәтиҗә чыгарып куярга мөмкин. Һәм кеше исемнәре ошай тотырлык түгел, үзгәреп торалар даими рәвештә, әйткәнемчә. Бер чорда, кайчандыр татарларда, әйтик, популяр булган, мәсәлән, әйтик, Шәмсетдин дигән исем. Хәзер инде кешеләр үзләренең балаларына бик Шәмсетдин дип исем кушмыйлар бит инде, Шәмсун, ягъни кояш дип әйтгәндә бит. Менә әйтик, яки булган, әйтик, менә шундый хатын-кыз исемнәреннән Шәмсе Камар, мәсәлән, бер бите, әйтик, кояш кебек Шәмсун, икенче бите, әйтик, ай кебек Камарун, әйтик, менә ай кояш кебек балкып торган шундый серле дигән мәгънәне аңлатып килгән инде ул. Һәм башкалар. Менә, димәк, аларны инде башка төр исемнәр алыштырган, хәзер дә без үзебезнең борынгы исемнәргә шундый кайту процессы кичерәбез. Бу булды беренче, димәк, тармагы. Икенче тармагы ул, менә мин бүген күбрәк шуңа тукталырмын, ул лабыса, димәк, топонимика тармагы. Топонимика, ул инде, димәк, өйрәнә нәрсәне? Географик атамаларны. Бу ономастиканың төп дип әйтгәндә икенче тармагы. Һәм шушы географик атамаларны инде топонимнар дип атыйлар. Ярыкка китәргә кирәк түгел, мәсәлән, ул әйтик, Ярчаллы атамасы. Ярчаллы. Бу турыда инде минем бәлки әйтеп тә киткәнем булгандыр татар теле дәресләрендә, тарих дәресләрендә, монда кайберләре ишетмәгәннәрдер, әйбит. Менә, димәк, яр, ансы берег, ансы аңлашыла инде. Шул, димәк, ансы барып таша безнең борынгы болгар теленә дип саныйлар инде галимнәр. Шу бер топонимга мисалына китереп үтәм. Димәк, шул, ул барып таша, димәк, шушы борынгы болгар телендәге шул, шол, димәк, тамырына һәм таш дигән мәгънәне аңлатып килә. Ярчаллы, ягъни яр ташлы дигән мәгънәне белдерә булып чыга инде. Ләкин татар телендә без яр ташлы дип сөйләмибез. Без нәрсә дибез? Ташлы яр дибез. Башта, димәк, килә безнең нәрсә инде? Ташлы нинди сыйфат, оннан килә, димәк, исем. Сыйфат татар телендә традицион тәртип буенча, димәк, исемгә караганда алданрак килергә тиеш. Ул шулай кабул ителгән. Һәм без, димәк, Ярчаллы дигән вакытта, димәк, татар теленең, димәк, татар телендәге сүз тәртибен нәрсә шәтәбез булып чыга инде? Бозабыз булып чыга. Без бит инде баллы алма дибез, мәсәлән, тәмле алма. Әйтик, яшел күлмәк. Без бит инде күлмәк яшел, алма баллы дип бик сирәк сөйлибез инде. Менә ни өчен шушындай күренеш килеп чыккан? Чөнки бу турыдан-туры бәйле Ярчаллы атамасы ул набережный Челны рәвешендә башта барлыкка килгән, димәк, рус телендә инде. Набережный Челны. Һәм соңыннан шушы набережный Челны атамасына калька ясап, ягъни турыдан-туры тәрҗемә итеп, набережный димәк, инде яр, Челны Чаллы дигән шушындай, димәк, атама барлыкка килгән.
Әйткәнемчә, бу инде татар теле, димәк, сүз тәртибенә бик туры килеп бетми. Ләкин шулай булса да, Ярчаллы атамасы да ул үзенә күрә бер шундый матур топоним, яңгырашы топоним дип әйтик инде. Димәк, Ярчаллы ул төбе, ярлары ташлы булган елга ярында урнашкан торак пункт булып чыга. Һәм игътибарсыз Чаллы, Чулман, мин әйтеп киттем, димәк, Чал, әйтик, Чал, алар бер тамырдан килеп чыкканнар дип инде бит. Димәк, Чулман, ул шулай ук нәрсә була инде? Шушы, димәк, тамыр белән бәйле топоним була. Чулман, чул, димәк, таш, ул топонимы образующий компонент диләреннән, ягъни топоним ясый торган, атама ясый торган элемент, он борынгы төрки телдә ул, димәк, елга дигән мәгънәне аңлата. Шулай итеп, төбе ярлары ташлы булган елга дигән шундый атама килеп чыга. Тагын топонимнарга керә инде безнең әйткәнемчә торак пункт атамалары, аннан керә әйтик, су чыганакларының исемнәре, менә ишетеп киттегез, елгалар, күлләр, анда инешләр, чишмәләр, диңгезләр, океаннар, кое, фонтан, колонка, хәтта менә шуларның исемнәренә хәтле бөтенесен өйрәнә гидронимика, бит. Аннан керә аронимнар, мәсәлән, шушының эченә. Аронимнар инде ул, димәк, коры җир, ландшафт белән бәйле атамалар. Таулар, чокырлар, менә шуларның исемнәре. Басу, кыр, сазлык дип әйтик инде. Һәм әле яңадан бар тагын шундый ономастиканың башка тармаклары да, зоонимика дигән тармагы бар, космонимика дигән, микротопонимика, поэтик ономастика, чионимика, бик күп аның өлкәләре. Мин инде әйткәнемчә, бүген күбрәк сезгә топонимика турында сөйләп китәрмен. Ул да булса, димәк, шушы, ягъни ислам дине белән бәйле булган, димәк, атамаларга тукталып китәрбез. Менә мондый атамаларны гадәттә галимнәр кертеп карыйлар инде халыкның рухи тормышы белән, ягъни гореф-гадәтләре, йола бәйрәмнәре, дини ышанулары һәм башкалар белән бәйле атамалар дип. Мин сезгә хәзер атамалар бик күп атамалар. Шушының кадәр, димәк, җыелган безнең меңләгән атамалар, мин шулар арасыннан инде сезгә кызыклыракларын сайлап килдем. Менә шушы башта мин әйтик берничә атама китереп үтәрмен, гомумән дин белән бәйле булган инде. Аны конкрет ислам диненә күбрәк тукталырбыз. Дини ышанулар белән бәйле булган. Менә татарларда шундый бер образ бик киң таралыш алган, ул алып батыр дигән образ. Бу үзенә күрә мифологик образ дип әйтик инде, бит. Алып батыр. Менә Алпамша, мәсәлән, ишеткәнегез бар, Алпамша. Ул бик шундый зур гәүдәле, көчле, әйтик, шундый кеше булган, имеш, мифологик образ. Һәм Татарстан территориясендә, менә конференциягә безнең Марсель Аби Бакиров килеп киткән иде бит. Ул бу турыда инде шушы, димәк, шушларын белгеч инде, фольклор, ягъни халык авыз иҗаты белгече. Татарстанда иң көчле, димәк, шундай фольклорчы дип әйтсәк тә, мин ялгышмам. Менә Татарстанда алып батыр чабатасын каккан урын яки урыннар бик күп. Кем әйтмешли, 3 авылның берсе янында менә әйтик шундый калкулыклы урыннар бар. Калкулыклы урыннар. Алар әйтик конус формасындарак дип әйтик инде, бит. Менә шушы, димәк, гадәти тауга охшамаганнар алар. Һәм шушындый урыннарны, конус формасындагы дип әйтик инде, тауларны гадәттә алып батыр чабатасын каккан урын дип атыйлар. Мәсәлән, шундый урыннарның берсе Мөслим районы Туйгилде авылы янәшәсендә урнашкан, димәк, аяк табаны формасындагы тау атамасы. Һәм имеш, менә шушы урында кайчандыр алып батыр әсәшәгән инде чабатасын кагып киткән. Бу ничек килеп чыккан соң? Имеш, алар бит инде алыплар, алар бик зур гәүдәле булганнар. Һәм аякларына инде алар шулай имеш, төрле әсәрләрдә ул төрлечә атала инде. Шушы атлап йөргән вакытта урманнар аша дип әйтә. Урманнар алар өчен инде менә хәзерге шырпы, агачлар дип әйтә инде. Шырпы биеклегендә генә булган. Шушы урманнар аша имеш атлап чыккан вакытта аларның шушы чабаталарына, аякларына, аяк киемнәренә дип әйтә инде төрле чүп керә торган булган.
Һәм шушы әйтик шүп, ком, таш җыелгач, йөрүе инде кыенлашкач, имеш алар нәрсә эшләгәннәр? Утырганнар да шушы аяк киемнәрен, мәсәлән, конкрет чабатасын дип әйтик, салган да имеш нәрсә эшләгән инде каккан. Һәм бу китеп баргач, шушы урында тау өелеп калган. Һәм шушындай әйтик урыннарны әйткәнемчә алып батыр чабатасын каккан урын дип атап йөртәләр. Ondan мәсәлән, тагын башка шушындай әйтик диндәге төрле шушындай дини мотивлар белән бәйле урыннар бик күп. Мәсәлән, әйтик, Мизәлә районы Аю авылы янәшәсендә Шайтан елгасы йырымы дигән бер шундый урын бар. Менә бик күп авыллар янында Шайтан чокыры дигән шундый, Шайтан тауы дигән шушындай урыннар бар. Һәм бу инде шушы халыкның димәк ышанулары белән бәйле. Ни өчен шулай аталган соң дип сорасаң, шушы авыл кешеләренә алар нәрсә диләр инде? Имеш, бу адаштыра торган урын. Шушындай урыннардан үткән вакытта, имеш, шушындай төнлә дип әйтегенне, ниндер тавыш ишетелеп киткән кебек була. Атлар туктап калган кебек була. Яки чыннан да туктап кала, имеш инде бит. Кеше шул урында адаша да, димәк, дөрес юлны эзләп китә дә, инде зур бер теге круг дип әйтегенне шундый түгәрәк ясап чыга да кабаттан шушы урынга килеп чыга. Имеш, төне буе шушы авылга кайта алмыйча бер урында урап йөргән, адашып йөргән. Менә шушындай урыннарны татарларда әйткәнемчә, әйтик, шайтан дигән шундый термин белән бәйләп карау бар. Һәм әйтик, мәсәлән, шундый Актан районының Куян авылында Сулы шайтан дигән урын бар. Бу шушы урманлы һәм елгалы урын, имеш, бу урында элек шундый явыз көчләр, шайтаннар яши дип уйлаганнар инде. Һәм киресенчә, якты образлар белән бәйле урыннар булу ачыклана. Мәсәлән, Әүлия чишмәсе, Актан районы Яңабайсар авылы төбәгендәге чишмә атамасы. Менә әйткәнемчә, бу әйберләргә ислам динендә бер төрле генә мөнәсәбәт түгел. Ләкин мондый атамалар бар, фән өлкәсендә өйрәнеләләр дип әйтим инде. Имеш, шушы урыннан үтеп баручы бер мусафир әйтик үлеп калган да, һәм шушы димәк урында җирләнгән. Шуңа күрә бу чишмәне Әүлия чишмәсе дип атаганнар. Оннан Әүлия кабре дигән урыннар бар. Менә бездән ерак түгел, Менделеев районының Бәзәкә авылы янында шушындый бер изге кеше җирләнгән дип уйлар инде. Әүлияләр зираты, Мизәлә районы элекке Калмырза авылы җирләрендәге зират атамасы юкка чыккан авыл. Оннан бар әйтик, Җәһәннәм чокыры дигән шундай әйтик урыннар. Мәсәлән, Яңа Чишмә районы Чертуш авылының югары очындагы чокыр исеме. Һәм инде бу күрәсең, теге ничек шулай аталган Җәһәннәм чокыры, бу инде әлбәттә теге бик кирән чокыр булганга күрә шул рәвешле атаганнар. Оннан менә конкрет атамаларга килгәндә, бар инде безнең әйтик, менә Казан шәһәрендә Россия Ислам университеты. Мәсәлән, Россия Ислам университеты ул шулай ук нәрсә булып чыга инде безнең атама, топоним булып чыга инде. Нинди уку йорты икәнен сез инде беләсез. Һәм алга табан мулла, рухани сословие термины белән бәйле бик күп атамалар очрый. Мәсәлән, әйтик, мулла шитәне. Мизәлә районының Бикбау авылы төбәгендәге Тепрәкүле һәм Рушкан баткаклыгы арасындагы урын исеме. Имеш, менә шушы урында авылның бер мулласы шитән үреп куйган. Һәм атама шуңа мөнәсәбәтле. Шуңа күрә моны мулла шитәне дип атаганнар. Мулла басуы, менә Мөслим районы Торыш авылы тирәсендә шундый, димәк, урын бар. Муллага, димәк, инде шушы авыл халкына хезмәт күрсәткәне өчен, димәк, бер урында нәрсә булып биргәннәр инде? Җир участогы булып биргәннәр дә, инде шушы урынны теге дингә нинди генә мөнәсәбәт булуында карамастан, Совет заманында бөтен халык нәрсә дип атап йөрде инде? Мулла басуы дип атап йөрде. Хәзердә, димәк, бу урын мулла басуы дип аталып йөртелә. Чөнки халыкның муллага карата булган хөрмәте, ихтирамы шул кадәр зур булган, хәтта мулланы инде Себергә сөргәннән соң да, димәк, алар бу атаманы алыштырмаганнар, ул шулай калган. Мулла кыюсы, мәсәлән, Мөслим районының Түгелде авылындагы кыю исеме. Аның бик кызыклы шундый тарихы бар, мин инде аңа кереп тормыйм. Имеш, менә шушы бер кеше
инде Нәзир әйткән, элек бит инде бик озак хезмәт итү булган армия сафларында. Шушы армия сафларында 20 ел дип әйтик инде. Исән-имин генә әйләнеп кайта алсам дигән инде. Мәчет салдырыр идем һәм кую казытыр идем дигән. Ул чыннан да армиядан исән-имин әйләнеп кайткан, һәм инде бик тырыш кеше булган күрәмсең. Яңадан ул билгеле бер материаль дип әйтик инде шундый байлыкларга ирешкән. Һәм ягъни авылдагы соңгы кеше булмаган инде бит. Ул димәк шушы үзе эшләп тапкан дип әйтик инде шул байлыкка димәк мәчет салдырган һәм кую казыткан. Һәм шушы димәк куюны инде мулла куюсы дип атап йөрткәннәр. Аннан ишан рухани сословие термины белән бәйле бик күп атамалар бар. Мәсәлән, ишан кабре Тукай районы Сәмәкәй авыл зиратындагы кабер. Менә халыкта менә шушындый урыннарга бер төрле генә мөнәсәбәт юк. Кай вакытта менә азмы-күпме менә шул изгеләштерү дигән әйберләр дә була инде. Әлбәттә, ислам динендә мондый әйбер ярамый, ләкин менә шушы әйтик электән сөйләүләре буенча кемнәрдер шушыңа ышанып, шушы урыннан инде таш алып китеп, шуннан давалану алып була дип, менә шушындый ышанулар да булган. Әлеге димәк ишан каберенә мөнәсәбәтләр рәвештә инде. Алга табан шәкерт рухани сословие термины белән бәйле атамалар бар. Мәсәлән, шәкертләр чишмәсе. Бу Мамадыш районы Кече Сон авылында 19 гасырдан бирле эшләп килгән, димәк, инде мәдрәсә исеме белән бәйле. Шушы мәдрәсә янында ярак түгел генә чишмә бәреп чыккан булган. Шәкертләр шул чишмәгә чыгып су алганнар. Һәм шуңа күрә әлеге димәк урынны, моны инде тәһарәт алырга, юынырга, эчәргә тотканнар һәм әлеге урынны соңрак Олы кую атамасы дип тә йөрткәннәр. Менә димәк шушындый атамалар бик күп икән, бик күп. Аны тагын кызыклырак. Менә тагын бер кызыклы атама, бу инде әлбәттә шундый атамалар арасында төресе булырга мөмкин. Сез инде беләсез, Ленин урамы, Маркс урамы, Пушкин урамы кебек урамнар бик күп инде бездә бит. Менә шундый булар инде берникадәр колакка да ятыш, ләкин бар шундый Аппендикс урамы дигән бер урамда бар. Бер авылда. Бу инде сезгә бераз гына лирик шигенеш. Мөслим районы Туйгылда авылындагы бер урамны Аппендикс урамы дип атап йөртәләр халыкта. Ничек шулай дип атап йөртәләр инде? Чөнки бөтен урамнарда параллель тәңгәл булып бер якка таба урнашканнар, һәм шунда сукыр ишәгесе кебек дип әйтик, бер кыска гына урам читкә карап тора. Шушы урамны тотканнар да башка урамнардан аерып карау өчен халык Аппендикс урамы дип атаган инде. Оннан бар әйтик, Котылдык урамы, әйтик, Тотылдык урамнары, Хур булдык дигән урамнар, тагын әллә нинди урамнар бар. Аларның әлбәттә күбесе нинди сөйләмдә кулланыла инде, халык арасында кулланыла. Ни официаль, рәсми булмаган атамалар дип әйтик инде, рәсми булмаган атамалар. Оннан шулай ук бик күп әйтик, сез инде беләсез, бездә мәчет исемнәре, менә әгәр дә Ярчалы шәһәрен алып карасак, димәк, анда без бик күп инде мәчет исемнәре күрер идек. Мин әле аларга алга табан тукталып китәрмен. Менә бу шулай ук топонимнарның бер өлешен алып тора безнең каберлек зират, экономик терминнары белән ясалган атамалар. Мәсәлән, әйтик, Изгеләр кабере. Яңа Чишмә районы Чертыш авылыннан ерак түгел урнашкан кабер исеме. Изгеләр зираты, Мөслим районы Тугаш авылындагы урам атамасы. Әйтик, Иске зират, Киремәт, менә шушындый урыннар бик күп. Менә инде вакыт әйткәнемчә, димәк, мәчет экономик термин катнашында. Мәсәлән, Мәчет Рушасы, Мөслим районы Югары Табын авылының көньягында яшь куаклар үскән урын. Менә шушы, димәк, урынны мәчет картлары җыелып, халыкка, димәк, утын кисү өчен бүлеп бирә торган булганнар инде.
Һәм шуңа күрә дип әйтәләр, димәк, бу урынны инде мәчет рушасы, роща дигән сүздән килеп чыккан инде. Рощаның нәрсә икәнен беләсез, әйт. Менә, димәк, шул. Оннан менә шушы мәчет атамалары тагы да тирәнгәрәк керсәк, мәсәлән, мәчет чокыры, Зәй районының Аксар авылындагы чокыр атамасы. Ул идарәнең нәрсә икәнен беләсез инде, управление артында урнашкан, һәм элек анда мәчет булган, имеш бит, һәм менә шушы урынны, димәк, мәчет чокыры дип атый башлаганнар. Яшел мәчет, шул ук Мөслим районы, әйтик түгелде авылы мәчете исеме. Симәк мәчете, менә шундый мәчет атамасы бар. Мөслим районы Симәк авылындагы. Аннан Салих мәчете, Әлки районындагы Каргалы авылы, димәк, авылындагы мәчет атамасы. Аннан, димәк, Казан мәчетләре менә бик популяр шундый атамаларны беләсез. Мәрҗани мәчете, Апанай мәчете, Кол-Шариф мәчете, Ярчаллыдагы мәчетләр, әйтик, Әбүзәр мәчете, Тәүбә мәчете, Ак мәчет, Нур Ихлас мәчете, Җәмигъ мәчете һәм башкалар. Һәм монда инде мисал итеп тагын китерергә мөмкин булыр иде. Менә Татарстанда кем әйтә ала, менә хәзерге вакытта күпме торак пункт бар дип санала? Ничә торак пункт бар бездә? Татарстанда. Түгәрәкләп алганда 3000 артык. 3000 артык, димәк, торак пункт бар дип санала инде бит. Алар арасында бар, әлбәттә, зур шәһәрләр, алар арасында бар инде юкка чыгып баручы авыллар дип әйтик инде бит. Менә шул, димәк, авыл атамаларының зур бер өлеше кеше исемнәренә нигезләнеп ясалган. Мәсәлән, мин шуларның беренчесенә тукталып китәрмен. Әйтик, ул да булса, алык, әйтик, Мөслим, мәсәлән. Район үзәге атамасы, шулай бит инде. Район үзәге атамасы. Мөслим, ул нәрсә дигәнне аңлата инде? Ислам динендәге ир-ат дигән мәгънәне аңлата инде. Һәм, димәк, мөслимә булса, бу инде ислам динендәге хатын-кыз дигән мәгънәне аңлатыр иде. Менә ни өчен әлеге торак пунктны инде Мөслим дип атаганнар? Димәк, сез беләсез, менә бик күп авылларга бит инде иратлар нигез салганнар, шулай бит инде. Гадәттә, хатын-кыз килеп торак пунктны нигезләмәгән, иратлар нигез сала торган булганнар. Менә шуңа күрә, димәк, имеш, бу авылга 18 гасырның 70 елларында Мөслим дигән бабай нигез салган. Ул иң беренчеләрдән килеп бирегә казып каккан һәм шуңа күрә, димәк, Мөслим авылы дип атаганнар. Аннан башка, әйтик, төбәкләрдә дә без күрәбез шушы Мөслим атамасын йөрткән авылларны. Алга табан китсәк, мәсәлән, әйтик, Мизәлә районында бар Иске Абдул дигән авыл. Тукай районында Иске Абдул дигән авыл бар. Менә Абдул, Габдулла. Димәк, Габдулла ул инде ислам динендә дә Мөхәммәд пәйгамбәрнең әтисенең исеме бит инде, шулай бит инде. Менә, димәк, шушы инде фонетик үзгәреш кичереп, димәк, ул Габдулдан Абдул формасын алган. Шуңа күрә аны, димәк, Иске Абдул дип атап йөртәләр инде. Аннан сез шулай беләсез, Әлмәт районында бар Габдрахман дигән авыл. Габдрахман. Димәк, ике компоненттан тора ул, димәк, Габды һәм Рахман компонентларыннан. Димәк, Рахман ул Алла Тәгалә эпитетларының берсе дип әйтик инде бит. Габды асы нәрсә була инде? Ягъни кулы. Аллаһның кулы дигән шушындый, димәк, мәгънәне белдереп килә. Яки әйтик, менә шундый Әлмәт районындагы авылларның булса, ул аны Кама Исмәгыйль дип атап йөртәләр инде. Ләкин аның дөресе Кама Исмәгыйль түгел, Кама Исмәгыйль дигән шушындый мәгънәне белдерә. Мин инде әйткәнем бар татар тел дәресләрендә шулай. Кама ул, димәк, кыйммәтле мехлы су күсесе дигәнне аңлата инде. Һәм шушы имеш авылга нигез салган кеше Исмәгыйль исемле булган кайчандыр. Исмәгыйль ул, димәк, шушы су күселәрен, камаларны, димәк, аулап, аларның киреләрен эшкәртеп, имеш шуннан баш киемнәре тегеп сата торган булган. Шуңа күрә
Кама Исмагил, ягъни кама аулаучы күсе Исмагил дигән шушындай, димәк, мәгънәне белдергән дип әйтәләр инде. Исмагил, димәк, Аллаһ үзе ишетә дигән шушындай, димәк, мәгънәне белдереп килә ул һәм шулай ук, димәк, пәйгамбәрләребезнең берсе дә шулай ук, димәк, Исмагил битендә бит. Алейһиссалам. Менә, димәк, шушындай атамалар арасында инде әйткәнемчә иң зурларын, иң зур күпчелеген тәшкил итә икән, димәк, кеше исемнәренә килеп чыкканнары. Кеше исемнәренә килеп чыкканнары. Һәм һәрберегез инде монда уйлап утыра торганнардыр, бит, менә безнең авыл атамасы нәрсәне аңлата? Әгәр дә моңарчы бик кызыксынмаган булсагыз, хәзер инде, димәк, кызыксынырсыз. Әйтик, минем исемем нәрсәне аңлата дигән кебек инде бит. Менә мин еш кына татар теле дәресләрендә, тарих дәресләрендә дип әйтик инде, студентлар белән сөйләшкән вакытта булай дим. Менә шушы тел мәсьәләсенә кирип киткәч, атамалар мәсьәләсенә кирип киткәч, мин алардан сорыйм. Менә исемегез ничек? Мәсәлән, ул әйтән Ландыш ди. Әйтәм, Ландыш ул нәрсәне аңлата? Яки Зөлфия, мәсәлән, нәрсәне аңлата? Лейла нәрсәне аңлата? Һәм кызганычка каршы, әйтик, 3 кешенең берсе ул нишләптер үз исеменең мәгънәсен белми. Менә бик кызык килеп чыга бит инде, бит. Ничек итеп инде, әгәр сиңа шундый исем кушканнар икән, син, димәк, үз исемеңнең мәгънәсен белмисең. Ул бик кызганыч хәл. Һәм, димәк, менә телне өйрәнүне дә, фонетиканы өйрәнүдән башларга түгел, нәрсәдән башларга кирәк икән инде? Үзеңнең исемеңнең, димәк, мәгънәсен ачыклаудан башларга кирәк. Әгәр син филолог булырга дип җыенып килгәнсең икән, һәм үз исемеңнең мәгънәсен дә белмисең икән, син инде филолог буласың инде, шулай бит инде. Оннан, мин моны филология карата әйтәм инде. Оннан соң сорыйм, сез кайсы яктан, мәсәлән? Мин, әйтик, Минзәлә районы Бикбау авылыннан. Мин әйтәм, Бикбау авылының тарихын беләсеңме? Һәм нәкъ шундый очракка дучар буласың инде. Бу очракта тагы да күбрәк. Ике кешенең берсе. Ике кешенең тегендә әгәр дә 5 кешенең берсе дип әйтик инде, киресенчә. 5 кешенең берсе гадәттә шулай ук, димәк, үз авылының яки үз шәһәренең, димәк, тарихын белми. Мин инде исем атамасы турында аның әйтеп тә тормыйм. Һәм алар арасында бик күп, хәтта бер тапкырда моның белән кызыксынмаучылар да. Аннан сорыйм инде. Әйтәм, сез мәктәптә нинди тарихлар өйрәндегез? Без борынгы заманнар тарихын өйрәндек. Борынгы заманнарда тарихын өйрәнгән вакытта нәрсәләрне өйрәндегез? Борынгы Грецияны өйрәндек. Борынгы Мисырны өйрәндек. Борынгы Римны өйрәндек. Аннан Россия тарихын өйрәндек. Сез шундый зур тарихларны өйрәнгәнсез. Үз авылыгызның тарихын өйрәнергә сезнең вакытыгыз булмаган. Менә, димәк, тарихны өйрәнүне дә, кече ватан тарихын, ягъни үзең туып үскән, әйтик, шушы авыл, шәһәр тарихын, шушы үз нәселеңне, дип әйтик, әби бабаларыңның, әйтик, инде бабаларыңны өйрәнүдән башларга кирәк, шулай бит инде. Ул башкача була алмый. Ниндидер зур шундый максатлар, идеаллар куймыйча, димәк, менә шушы, димәк, телне, тарихны өйрәнүне шушыннан башларга кирәк. Аннан шундый, димәк, сорау туарга мөмкин. Ни өчен кирәк соң гомумән менә шушы, димәк, инде атамаларны өйрәнү. Менә тел бит инде ул тарих шундый өлкә, ул сөрелмәгән басу кебек. Анда шул кадәр күп өйрәнелмәгән материаллар. Мәсәлән, менә аномастиканың поэтик аномастика дигән өлкәсе бар дип әйтеп киттем бит әле, әйт. Ул нәрсә белән шөгыльләнә? Менә бер-ике сүз әйтеп китәм. Мәсәлән, әдәби әсәрләр бар бит инде. Язучының бер романы. Менә филологлар шул романны алалар да, шул романны укып чыгалар, һәм шундагы бөтен ялгызлык исемнәр бар бит инде. Кеше исемнәре, фамилияләр, кушаматлар, авыл исемнәре, чокыр исемнәре, тау исемнәре, бөтенесенә җыеп барлап чыгалар. Җыеп, меңләгән атама барлыкка килә инде бит. Һәм шуны, димәк, шуңа классификация ясыйлар инде, төркемләп чыгалар. Мәсәлән, менә булары кеше исемнәре, менә булары, димәк, фамилияләр, булары, әйтик, анда шәһәр исемнәре булса, авыл исемнәре булса, сәйтерсең инде, димәк, әлеге дә баягы ни өчен кирәк соң бу дигән, әйбит.
Чөнки алар җыеп туплап кына калмыйлар әле. Бу атамаларга тагын нәрсә ясыйлар алар? Этимологик анализ ясыйлар. Менә иң катлаулысы шушында башлана инде. Этимологик анализ. Ягъни без әле тагын сүзләрнең килеп чыгышларында карарга өйрәнергә тиеш. Мәсәлән, менә мин әйтеп киттем, яршаллы атамасы нәрсәне аңлата дип инде, бит. Димәк, моны болай гына белеп булмый. Яки кеше исеменең мәгънәсен нәрсәне аңлата. Аның да этимологиясе бар бит, аны да болай гына белеп булмый. Мәсәлән, әйтик, гарәп исеменең мәгънәсе белән танышу өчен гарәпчә, русча яки дип әйтик, сүзлек булу кирәк, аның белән эш итә белү кирәк, һәм башка телләрне дә шулай белү кирәк. Шулай бит инде, азмы күпме. Менә, димәк, кайчандыр әйтеп киттем, безнең исемнәребезнең 70-80% ул гарәп фарсы чыгышлы исемнәр булган. 70-80%. Ягъни бу исемнәрнең 70-80% ислам дине белән сугарылган дип әйтеп булыр иде. Шулай бит инде. Ләкин кызганычка каршы совет заманында дип әйтик инде, әйтик, модага ярып дип әйтик инде, заманага ярып, димәк, ничек инде әйтик, син коммунизм төзергә җыенган кеше, социализм төзергә җыенган кеше, әйтик, анда киләчәктә коммунизмга ирешергә тиешле кеше, әйтик, Габделҗаппар дигән әйтик исемне йөртә аласың. Шулай бит инде. Син булырга тиеш, кем инде син булырга тиеш, мәсәлән, әйтик, анда булай гына әйтеп китәм инде. Моряк, мәсәлән. Чөнки революция елларында, әйтик, революция елларында, гражданлар сугышы елларында инде күн куртка киеп, маузер асып йөргән, әйтик, матрослар, моряклар, алар һәр вакыт алдынгы сафта булганнар инде. Шуңа күрә моряк булсын. Мәсәлән, әйт. Моряк дигән исемнәрдә барлыкка килгән татарларда. Әйтик, син мәсәлән, революциянең төп дип әйтик инде шундый символларыннан берсе ул маузер. Димәк, әйдә, димәк, маузер исеме кушыйк әле сиңа. Мәсәлән, әйме? Андый исемнәр дә бар. Әйтик, бар мәсәлән, әйтик, Эльс дигән исемнәр, Мельс дигән исемнәр, хәтта Лимон дигән исемнәр. Менә нинди генә исемнәр юк. Лимон дигән исемнәр. Димәк, без инде бу мәсьәләдә арттырып җибәргәнбез. Мавыгып китеп, менә шушы, димәк, нәрсә китергән инде бу? Әлеге дә баягы, ягъни менә без хәзер утырабыз бит инде. Татарларда, мөселманнарда ул мөселман исемнәр булырга тиеш инде бит. Ләкин киресенчә килеп чыккан. Читләшү килеп чыккан. Ягъни менә шушы мөселман исемнәрен югалтуның дип әйтик инде без кыска гына тарихын шәйли алабыз. Тарихын шәйли алабыз. Аннан менә бу, димәк, халык бит инде ул элек-электән үк һәр төрле шундый гореф-гадәтләргә әйтик шанучан булган инде, шулай бит. Шанучан булган. Менә шуңа күрә мин бай әйтеп киттем, ислам дине күзеннән чәп караганда бу төр атамаларга төрлечә караш яши дип инде изгеләштерү мәсәлән, әйт. Бездә инде, димәк, берничек тә изгеләштерелгән бу урыннар була алмый, һәм буларга да тиеш түгел. Шулай бит инде. Ләкин шулай килеп чыккан, димәк, халык инде аларны изгеләштергән. Бу инде, димәк, шушы ислам дине кануннарына туры килә торган әйбер түгел. Менә, димәк, мин инде уйлыйм, киләчәктә, димәк, менә атамаларны кушкан вакытта бу әйберләргә тагы да зуррак игътибар бирелер дип. Менә безнең шәһәребездә бит зурайган зурая. Шулай бит инде. Зурайган зурая, яңа әйтик комплекслар барлыкка килә, урамнар барлыкка килә, тыкырыклар, анда парклар кирәк булачак үзеннән-үзе. Шулай бит, парклар халыкка ял итү өчен дип әйтик инде. Анда ниндидер әйтик кибетләр, тукталышлар һәм башкалар, димәк, булачак. Һәм аларның һәрберсенең исем атамасы булырга тиеш. Менә топонимика фәне бездән ерак кебек, шулай бит, без утырабыз, ерак кебек. Ләкин шушы исем атамаларны куша торган, димәк, нәрсә булырга тиеш? Топонимик комиссия эшләргә тиеш. Топонимик комиссия. Ул топонимик комиссияда булырга тиеш, димәк, телче галимнәр һәм шушы шәһәр халкының арасыннан дип әйтгәндә представительләр, ягъни делегация. Һәм алар инде безнең белән азмы-күпме килешеп, сөйләшеп, димәк, шушы исем атамаларына, димәк, инде кушарга тиешләр. Шулай килеп чыга бит инде, бит. Халыкның фикерен исәпкә алып. Менә шуңа күрә топонимика фәне ул бездән ерак түгел, ерак фән түгел. Ул безнең белән янәшә яши торган,
demek, fen ülke bulup çığa indi. Şuna göre demek, toponimikаны тағы да гомумирәк итеп алган вакытта ономастиканы өйрәнү ул иң беренче чиратта, димәк, туган телгә, туган халкыңа дип әйтик инде, милләтеңә карата горурлык хисләрен дип әйтик инде, шундый мәхәббәт хисләрен тәрбияли торган бер өлкә булып чыга. Шул ягы белән ул бик актуаль. Хәзерге вакытта ономастика буенча инде студентларга курс эшләре яздыралар, диплом эшләре, ВКР, ягъни чыгыш квалификация эшләре яздыралар. Менә, димәк, шуларны өйрәнеп, әйткәнемчә, алар инде шушы рухи милли ясылыкта тәрбияләнәләр. Монда әйткәнемчә бик күп сөйләргә мөмкин булыр иде. Мин инде сезгә мөмкин кадәр аңлаешлы телдә дип әйтегез, доступный дип әйтәләр бит инде. Телдә сөйләргә тырыштым. Атамаларны да күп китермәдем. Әгәр дә монда йөзләгән атамаларны, димәк, әйтә башласам, ул инде сезгә өстәмә нагрузка булыр иде. Мин инде вакытның бер эшен кылдырам, димәк, фикер алышу өчен. Менә кемнәрдә нинди сораулар бар? Шушы, димәк, исем атамалар өлкәсенә карата. Әйе? Кукиева деген илер алар нашар сүзләр бар икәннәр, нишләп шундый исемдән бирелә? Әйе. Менә, беләсезме? Анда бар бер авыл атамасы, ул шундый бик шундый классик атама дип әйтик инде, әйме? Теге кешегә менә шушы фән турында сөйләшкән вакытта ул мисал итеп китерә. Анда бар Күн дигән авыл. Ишкән шул күнне конь дип язып куялар инде юл кырына инде. Әйе. Күнчеләр авылы. Менә шуның кебек чуки, ул инде димәк кичкенә дигән мәгънәне аңлата. Ягъни чуки. Шундый бер димәк мәгънәсе бар инде. Тагын икенчесе нәрсә дигән идегез әле? Әйе, Кукиева. Бу бик үзенчәлекле шундый атама татарларда, борынгы төрки татарларда дип әйтик инде, әйбит. Төрле шундый исемнәр кушу булган. Мәсәлән, хәзер мин ул хәзер көн күзегенә чыгып караганда кешегә бит куян дигән, колын дигән әйтик андый исем атама кушу юк инде, лайме? Исем кушу юк. Ләкин борынгы төрек көйләрдә булган шундый очраклар. Менә шуның кебек, димәк, Күки дигән ул нәрсә булырга мөмкин инде? Антропоним, ягъни кеше исем булырга мөмкин. Ягъни антропоним кеше исеме. Хәзерге көн күзлегенә чыгып караган вакытта ул әлбәттә безгә сәер. Менә әйтеп китәме? Куян дигән инде, әйбит. Тагын. Бик күп республикаларда шул исәптән Башкортстанда дип әйтик инде, атамаларын тәрҗемә иткән вакытта анда ничек бар шулай күбрәк тәрҗемә ителгән. Мәсәлән, анда былай гына әйтәм инде, бер атама. Менә шул Шураш дигән авыл атамасы бар икән. Ул инде Шураш, ягъни бөтен хәрефләр, авазлар татар рус телендә бар. Шулай бит инде. Шуңа күрә аны инде шул кеше язып куйганнар. Село Шураш, мәсәлән, әйме? Яки деревня Шураш. Теге Шурашова дип түгел инде. Муслимова дип түгел, Кузкеева дип түгел. Менә шуңа күрә тәрҗемә мәсьәләсендә бик игътибарлы булырга кирәк. Ягъни атама ясыйм дип, ялгыш теге атаманы да бозарга мөмкин. Һәм ул колакка да ятышса. Бәлки ул теге әйтик кемгәдер колагына ятышы тыелырга мөмкин, ләкин менә конкрет татар кешесенең ул колагына бик ятышы түгел инде. Шул рәвешле күнне, димәк, конь рәвешендә, димәк, атау. Менә кабатлап әйтәм, тәрҗемә итү ул бик нечкәлекле бер теге. Әйтик, мәсәлән, теге бәхетле кибетен бәхетле дип тә тәрҗемә итмичә дә әле былай гына әйтәм инде. Ничектер менә шулай итеп, димәк, зур хаталар белән язып куярга мөмкин. Гомумән,
топонимик комиссия ул шушылар белән шөгыльләнергә тиеш. Менә бик күп шундый теге фактлар бар бит инде. Без урамнарда йөргән вакытта күрәбез, әйме? Теге язып куелган, әйтик, алар татарча исемнәре бозып дип әйтик инде, бит. Бу әлбәттә топонимик комиссиянең бик эшләп җиткермәү нәтиҗәсе инде. Без гражданнарда дип әйтик инде, бик теге бу мәсьәләдә бик игътибарлы булырга тиеш. Мәсәлән, без күрәбез икән, шушындый, әйтик, кайдыр хата киткән дип әйтик инде атамалары. Без шундук, димәк, теге мериягә шалтыратып, инде әйтергә тиеш, мәсәлән, менә кайдыр нидер ялгыш киткән, мәсәлән, атамада. Топонимик комиссия инде моны нәрсә эшләргә тиеш? Төзәтеп куярга тиеш. Ләкин нишләптер без үзебез әйтеп китәбез кай вакытта, кара әле ничек бозып язылган, бу дөрес түгел дип инде. Һәм шуның белән безнең теге әйтик претензияләр бетә инде. Ничек булырга тиеш? Без аны, димәк, төзәтергә тиеш, шулай бит инде. Төзәтергә тиеш. Ул бәхетле була алмый бит, ул бәхетле булырга тиеш ул. Менә шуңа күрә топонимик, бу турыдан-туры топонимик комиссиянең эше. Зур шәһәрләрдә ул топонимик комиссияләр була. Мәсәлән, Чаллыда бар ул, Казанда бар ул, һәм башка шәһәрләрдә бар. Әйткәнемчә, шәһәрләр, мегаполислар, алар бер урында гына тормый, алар зурая, топонимнар санында зурая. Чаллыда бүген 300ләп урам бар, шуны беләсезме? 300ләп урам бар. Шул 300ләп урам, анда зур урамнар, проспектлар, тыкырыклар, димәк, аларның 300ләп атамасы бар дигән сүз бит инде. Кемнедер аларга күз кулак булырга тиеш. Алар дөрес язылганнармы? Башта әле гомумән, алар дөрес кушылганнармы? Мәсәлән. Әйме. Әгәр дә әйтик, мәсәлән, язылышта дөрес биреләләрме алар? Хаталар белән түгелме? Менә бер, мәсәлән, тактага язып куйганнар. Җиңүнең 40 еллыгы исемендәге урам. 40 лет Победа урамы. Мәсәлән, әйме. Менә андый әйберләр адым сайын. Минем махсус рәвештә карап һәм төшереп йөргәнем бар. Шундый кызыклы бер әйбер языйм әле дип. Шушларны инде. Мәскәү урамы. Теге аңлашыла инде. Теге Московский проспект. Менә шушындый әйберләр бик күп бездә. Тагын Гомәр Саттаров ул инде турыдан-туры минем укытучым. Шуңа күрә мин аны бик нык хөрмәт итәм. Мин кандидатлык диссертациясендә аның кул астында яклаган идем. Аның менә нинди генә мин конкрет сорауга конкрет җавап бирергә тырышам. Нинди генә хезмәтне алып карасак та, әйбәт, аңа мөнәсәбәт бер генә төрле була алмый. Ул кемнәргәдер ошый, яки кемнәрдер аны тәнкыйтьли. Менә шуңа күрә Гомәр ага Саттаров ул шушы кеше исемнәрен, димәк, аңлатма биргән вакытта, бәлки ул кайбер кеше исемнәрен тулысынча ачып та бетермәгәндер. Шулай булырга мөмкин. Яки, мәсәлән, бер сүз ул берничә төрле мәгънәдә кулланылырга мөмкин. Ул анда бик күп мәгънәләрне бирә инде, бит. Бәлки кайбер инде анда кытыршылыклар бардыр да. Алай дип әйтүне безгә ишетергә туры килә. Ләкин мин аның хезмәтенә бик уңай карыйм. Кайсы яктан? Чөнки бу галим Гомәр Саттаров ул татарлардан иң беренчеләрдән булып шушы кеше исемнәрен өйрәнүгә алынып, җыеп, дип әйтик инде, бер китапка, әйме. Менә шушыны эшкәртеп, дип әйтик инде, халык өчен зур эш эшләгән кеше. Һәм менә әйтик, татарларда 20 меңнән артык кеше исеме бар дип әйтәбез икән, әйбәт. Димәк, моны Гомәр Саттаров хезмәтләреннән башка берничек дә алай дип әйтеп булмый. Бусы инде икенче мәсьәлә. Бусы икенче мәсьәлә. Бусы ул шуңа күрә әйтәм, татар, мин башта ук махсус рәвештә әйтеп китәргә тырыштым. Мәсәлән, Артур дигән татар, ул татар исеме түгел. Чыгышы буенча.
Габдрахман дигәндә татар исеме түгел аны чыгышы буенча. Ул гарәп фарсы исеме. Менә шушы күзлектән чыгып караган вакытта, шул исемнәр арасында, менә шул 20 меңләп исемнәр арасында татар исемнәре булырга мөмкин, чын татар исемнәре булырга мөмкин. Әгәр дә кырларына шуның язып куелган булса, төрки татар дип. Төрки татар дип язылган булса, ул вакытта безнең бик аз исемнәр генә торып калачак. Безгә башка исемнәрне, димәк, санарга кирәк булмаячак татар исемнәре дип инде бит. Гарәп фарсы, анда әйтик башка исемнәрне. Әйтик латин, анда славян дип әйтегәндә бит. Менә бусы башка мәсьәлә. Бусы инде тора, менә галим туплап, димәк, туплап биргән кеше исемнәрен. Аңа карата булган мөнәсәбәт, шушы кеше исемнәренә карата булган мөнәсәбәт, ул инде һәрбер кешенең, димәк, үз шәхсән эше. Мәсәлән, әгәр дә кеше теге ислам диненнән шактый ярак кеше икән инде бит, ул инде уйлап тормый. Мәсәлән, исем кушуның да яла мотивлары була. Ягъни ул нәрсәдән чыгып исем куша? Бер булай әйтергә мөмкин. Менә армиядә хезмәт иткән вакытта минем иң якын дустым, мәсәлән, Герман исемле иде. Менә шуңа күрә, димәк, мин үземнең улыма Герман исеме куштым. Мәсәлән, бу шушы исем кушуның бер мотивы, этәргече булган инде бит. Кемдер әйтә, мин ди ислам динендә ди. Мин ди, менә әйтик, мөселман ди. Минем үз балама мөселманча исем кушуым ул минем алда торган иң беренче, димәк, бурычларның берсе. Һәм ул әлбәттә инде карый эзләп таба мөселман исемен һәм куша. Һәм әлбәттә ул хаклы була. Шуңа күрә минем нәрсә турында әйтәсем килә. Гомер Саттаров ул галим буларак, менә шу исемнәрне өйрәнеп, бергә бәйләп, кушып дип әйтгәндә, уларны безгә тәкъдим итә. Шул җәүһәрләрне дип әйтә, шул җәүһәрләр буларак карасак та исем атамаларны сайлап алып, инде кушу анса безнең үзебездән тора. Безнең, димәк, нинди яла мотивка таянуыбыз, ягъни нәрсә безгә этәргеч бирә? Менә шулай. Шуңа күрә дә инде, менә кайчандыр иске ярлыгы тагылган, иске ул бит иске борынгы исем дип аталган исемнәргә без хәзер нәрсә эшли башладык? Кабаттан әйләнеп кайта башладык. Шулай бит инде. Һәм шунсы рәхәт, менә күңелгә рәхәт бирә. Мәсәлән, берәүдә, нишәптер, минем ишеткәнем юктыр бәлки, татарлар арасында инде. Берәүнең дә, мәсәлән, әйтик, анда Әмир дигән исем, ул бит кулакка ятышсыз исем. Нигә аны кушасыз? Дигәннәре, мәсәлән, минем ишеткәнем юк. Киресенчә, хәзерге вакытта ике малайның берсе Әмир. Мин болай гына әйтәм инде. Кәрим. Әшрәф, мәсәлән, кулакка ятышы матур исемнәр. Чөнки без менә шушы, димәк, үзебезнең беренчедән без үзебезнең бурычыбызны үтибез. Икенчедән, менә шушы, димәк, үзебезнең тарихи, димәк, исемнәребезне кире кайтарабыз. Бу исемнәр мәсьәләсендә генә түгел, гомумән, әйтик, атамалар мәсьәләсендә дә шулай булсын иде ул. Мәсәлән, без Лесная дип кушмасак иде бу урамга. Мәсәлән, әйтик, без первоначально, ягъни башлап дип әйтик инде, без, мәсәлән, әйтик, кушсак иде, булай гына әйтәм. Мәсәлән, әйтик, Маратлы урамы. Чөнки бу имеш кайчандыр шушы урында дип әйтик, яки бүгенге көндә бик күп нарат агачлары үскән яки үсә, шуннан чыгып, димәк, бу урамны без Наратлы урамы дип атаганбыз. Менә минем мөнәсәбәтем Гомер Саттаровка әйтеп киттем инде, бик уңай, бик иң зур хөрмәт хисләре. Сайлап алу һәм кушу ул инде, димәк, кеше алдында торган иң төп бурычларның берсе. Кеше әле үзе дә әзерлекле булырга тиеш. Исемне сайлап алып кушу өчен. Менә мин кайчандыр әле үзем яшь әти чагында теге шушы исем кушып йөргән вакытта минем кулыма тоттырдылар. Менә сезгә әйтик, Гомер Саттаровның шул хезмәте. Анда рус милләтеннән булган кешеләргә суперанский хезмәте бирәләр иде бугай анда. Шулай истә калган мин, суперанский дигән бер галимәләр бар аларның. Алар шуннан чыгып инде. Алар да кызыксыналар. Вот это имя что означает? Какой смысл имеет? Аларга әйтәләр, карагыз дип бирәләр, карыйлар, о, не пойдет. Вот, дип икенче исемне эзлиләр. Шуны кебек бездә карага тиеш. Әйтик, менә кайдыр шундый исемне ишеттем, димәк, мин дә шундыйны кушыйм әле дисәк, безнең килеп чыгачак әлеге дә байгы моряк кебек исемнәр инде. Килеп чыгачак. Шулай инде. Һәм оннан соң тагын бер нәрсә бар бит әле. Кешегә исем кушалар.
Ondan belgili bir vaqt o'ta, ol tege balik bola ulgurib jeta deb aytganda ham bir zaman narsa de men bit diye qaraldi. Mening ismim birdan motor ekan de. Men de bu ismdan qanoat tugul de. Hali shunday kishilar bo'larga mumkin. Ati anilarni ukka saqlab bergan. Shunday kishilar da bo'larga mumkin. Shunday ism qo'shqanlari uchun. Ham endi mana bit shunday keng tarash olgan, masalan, ati ism alishtiru degan ebrda boraymi? Qo'yirlar shunga qadar borib ketadi, ismlarni alishtiradilar. Mana onda ebrlarda bor. Tamam. Toponimik komissiya hozirgi vaqtda ovullarning isimlari o'rganilmayapti. Andaqa mesela bu isimlari, bu isimlari. Shuni so'radim, chunki bizning ovulda mesela Olin Kelak degan pul bor. Nima? Olin Kelak deb ataladi. Sizlar degan shu to'st degan so'zni aytib ketdingiz. Sizga qarashga vaqt beribsiz. Ama ismini bilmaylar, masalan, variantlar bor endi. Varam bu yo'qlar. Mana hozirgi vaqtda bor shunday yursa garib degan g'animaning toponimlar so'zligi deb atalgan shunday zo'r bir xizmatda bosilib chiqdi. Yolg'ishmasam 11-yildami, 12-yildami zo'r toponimlar so'zligi. Onda Tatariston territoriyasindagi bik ko'p demak toponimlar kiritilgan. Atamalar. Demak, ularni o'rganinglar. Hem bu atamalar demek şuna göre yaşıga layıklı. Aslında var. Zamanlar öter. Evet. Kayber avullar ekranlap yokka çıkıp baratan avullar da var. Şuna göre şimdi yaş buğun demek buna tilini öğrengen vakitte, tarihini öğrengen vakitte buna şu atamalarını demek öğrenip, açıklap şu ötkenlerini demek etegende tege turguzurga şunday zor mümkünlük bulaşak. Atamalarni o'zgartirish masalasine kelganda, agarda ol, mana Müslim rayonidagi bir Yilg'abosh degan ovulni Sosiburun ovuli deb ataganlar. Sosiburun. Xalq orasida ol shunday deb atalib yurgan 30-yillarga qadar. Emish, qadar menzalidan kelgan yer bo'luvchi, zemlemerlar bo'lgan edi. Yer bo'luvchi karetaga o'tirib, shu yer bo'larga borgan vaqtda bir chuqur boshidan o'tgan. Ham shunda что-то плохо воняет degan endi u. Evet. Shundan chiqib, demak bu o'rinni Sosiburun, burunning nasi ekan bilasiz endi. Shunda burunga o'xshab turgan. Ham shu o'rinni demak nasi deb atab erta boshlaganlar endi Sosiburun deb atab erta boshlaganlar. Shundan 30-yillarda kolxoz savxozlar tugagan vaqtda nishit endi aytganimcha sotsializm tugagan vaqtda shunday ovul atamasi bo'la ola deb tutqanlar da uni o'zgartganlar nasi endi Yilg'abosh deb o'zgartganlar. Yilg'abosh. Hozir vaqtda ul avul Yilg'abosh bo'lib yuri. Ya'ni Yilg'aboshlagan o'rinda o'rnashgan o'rin. Yani geografik terminde bor, burun deb atab o'rtalar. Burun nasa endi ul shulay ishga kirib turgan o'rinni burunga o'xshab endi, evet. Mana demak, shu chuqur boshidan shunday nachar isar kelganga ko'ra, imi shulay deb ataganlar endi. Qullar degan ovullar, tag'in ellerinde ovullar bo'lgan. Mana ularni o'zgartirib o'tirganlar. Shunga ko'ra agar dokumentalni, dokumentlarda tirkelmagan bo'lsa, demak ana balki o'zgartirgan mumkindir. Agar u dokumentlarda tirkelgan bo'lsa, mana endi o'zgartib bik og'ir. Mana Tataristondagi bir necha ovul ismlarini o'zgartirdilar bit. 90-yillarda deb esda qolgan. U bik og'ir protsedura. Chunki butun kartlarga, butun dokumentlarga shunday kiritilgan. Shunga ko'ra, buni endi albatta eng birinchi shartda xalq o'zi hal etadi bu aybirni. Quloqqa yotishsiz ismlar bo'lsa, albatta endi ularni men qolsa o'zgartirishga kerakdir. Undan u o'zgarib turadi endi dunyo. Mana qachondir bizning shahrimizda Brejnev atamasini yurtdi, shunday edim. Mana aylanib qaytdik, yangidan inshaalloh.